Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Яңа гасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Бүген безнең программада 24-нче федераль Сабан туе Марий Эл Республикасында узачак. Я, как руководитель региона, приложу все усилия, чтобы все-таки дружба между нашими народами она была безупречна. 19-нчы гасыр урталарында нигез салынган гыйбадәтханә тарихы. 19-нчы елда авылда бик каты янгын була. Нәвурында ул вакытта монда агач мәчет була. Ул мәчеттә яна, мәдрәсәдә яна. Авыл тарихы, милләт тарихы ул. Саклагыз нигез ташын дип аталуы белән бүтән татар халкын шушы нигезнең тарихын өйрәнергә, балаларыбызны шушы авылларыбызда калып, заманча итеп яшәргә чакыра ул. Чиләбедә премьера. Монда чын актер юк. Кемдер мәсәлән чәчкә сата, кем культурада эшләй, кем директор фокның. Ну, монда барыбызны да җыя. Ул бер, ул театр. 2024 елда 24-нче федераль Сабан туе Марий Эл Республикасы башкаласы Йошкар-Олада узачак. Бу хакта Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның Марий Эл Республикасы башлыгы Юрий Зайцев белән булган очрашу вакытында игълан ителде. Шулай ук быел 25 еллыгын билгеләп үткән Республика татар мәдәният үзәге төзекләндерү мәсьәләсе буенча да сораулар каралды. Очрашулар Бәрәңге районында дәвам итте. Тулырак Ләйсәнә Садретдинова видео язмасында. Марий Эл Республикасында 40 меңгә якын милләттәшебез гомер итә. Хәзер без аның баш каласы Йошкар-Олада. Бу шәһәрдә инде 25 ел дәвамында татар үзәге эшләп килә. Ә безнең чараларыбыз республика башлыгы белән очрашудан башланып китте. Наши регионы, соседи, я считаю, что мы братские регионы. Что необходимо от нас, как, может быть, можно улучшить взаимодействие, должно быть полное взаимопонимание. Ну, и я, по крайней мере, как руководитель региона, приложу все усилия, чтобы все-таки дружба между нашими народами, она была безупречна, скажем так. На самом деле, когда мы говорим сегодня Республика Татарстан, Марий Эл, два братских, самых близких Республику Российской Федерации, живем в полном понимании, есть о чем пообщаться, есть чем поделиться, и у вас взять, и у нас посмотреть, поэтому еще раз благодарю за такую возможность сейчас пообщаться. Васил Шәйхразиев җитәкчене Бөтен дөнья татар конгрессы эшчәнлеге белән таныштырды. Очрашу вакытында алар 2024 елда 24-нче федераль Сабан туйны Марий Эл Республикасы башкаласы Йошкар-Олада уздырырга килештеләр. Биредә шулай ук быел 25 еллыгын билгеләп үткән Республика татар мәдәният үзәген төзекләндерү мәсьәләсе буенча да төп сораулар каралды. Безнең очрашуларыбыз Бәрәңге районы Куян авылындагы 50 еллык тарихы булган Гайнан Курмаш исемен йөртүче мәктәптә дәвам итте. Кунаклар монда мәктәп һәм музей белән таныштылар. Гайнан Курмаш исемендәге Куян авыл урта гомуми белем бирү мәктәбенең зур һәм тирән тарихы бар. Бу белем йорты турындагы беренче мәгълүматлар 1914 елдагы документларда табылган. 2012 елда исә тантаналы рәвештә мәктәпкә фашист төрмәләрендә ирек өчен сугышкан шәхес татар шагыйре Муса Җәлилнең көрәштәше Гайнан Курмаш исеме бирелә. Куян авылында шундый рибәят алган. Имештер күп еллар элек монда Казан барзаларыннан чыккан бер гаилә яшәгән. Балалары тормаган, туган берсе үлә барган. Шуннан алар бер ир балаларына Кырмас, ягъни нәселе Кырмас дип исем кушканнар. Шуңардан Кырмас нәселе киткән дип сөйлиләр. Гайнанның әтисе Нур Мөхәммәд бик яшьтән эш һәм бәхет эзләп авылдан чыгып киткән. Үзебезнең як кызы Газизәгә өйрәнгән һәм аларның уллары дөньяга килгән. Алар аңа Гайнан дип исем кушканнар. Гарәпчә таш дигәнне аңлата. 30-нчы елларда ире үлгәч, тормыш җирләре Газизәне кире туган якларына кайта. 1933-36 елларда
Гайнан Курмаш бәрәңге педагогия техникумында укый. 1936 елда Куян авыл мәктәбенә физика, математика һәм география укытучысы итеп билгеләнә. Гайнан Курмаш 20 яшендә Актүбәдә мәктәп директоры итеп сайлана. 1939 елда ул Совет армиясы сафларына керә. Хәрби мәктәптә укый, Совет-Фин сугышында катнаша. Бөек Ватан сугышының беренче көннәреннән ул разведчиклар командиры була. Безнең бит инде музейның күз карап торган иң төп фигурасы Гайнан Курмаш. Ул безнең мәктәпнең элек укытучысы. Менә шуның турында материаллар җыелган иде инде Асфрапбай тарафыннан. Ул материалларны яңа баштан редкә китереп, аннан соң менә шул исән калган, аны белгән кешеләр белән очрашулар үткәреп, балаларга шуны аңлатырга тырыштым. Бу тарих дәвам итә. Менә мин шуңа бик сөйнеп китәм инде бүген кайтып. Гайнан Курмаш исемендәге Куян авыл уртагы мөми белем бирү мәктәбендә Мария Эл Республикасы татар теле һәм әдәбияты укытучылары, татар теле укытыла торган мәктәпләрнең директорлары семинары узды. Куян авыл мәктәбендә булгач, иң беренче чиратта укучыларга шартлар тудырылган. Яңа мәктәптә укыйлар. Бик матур татар теле һәм әдәбияты җиһазландырылган кабинетларыбыз бар. Укучыларыбызның бүген чыгышларын тыңлады. Әлбәттә, инде балаларыбыз өчен татар телендә татарча шигырьләр, җырлар, үзләренең белемнәрен күрсәттеләр. Мәктәп сөйләшәм үз ана телендә, ояным курып, мимеге үз инемдә, башымда җигүле кайгы түбәтә, дуалар укырга өйрәтә дәвани. Тәүфиклы булырга кирәгем белән, чын татарга йөрәгем белән. Туган телем син йөрәк җылысы, туган телем син күңел тыгысы, туган телем син тарих баскычы, туган телем син белем ачкычы. Шул тел белән килим, шул тел белән сөйлим, милләттәшем булган һәркемгә. Дәресләр аз безнең билгеле, әмма шулай булса да без татар телен, әдәбиятын дәрестән тыш чараларда өйрәнүне дәвам итәбез. Безнең түгәрәкләребез эшли. Бүгенге көндә безнең мәктәбебездә 88 бала белем ала. Безнең мәктәбебезнең дә әле 20 балалар бакчасына йөри. Уку процессына килгәндә, бу татар теленә кагылсак, бездә татар теле дәресләре бара. Атнасына 3 дәрес, 2 уку, 1 язу дәресе дип әйтәбез, татар теле дәресе дип. Җитәрлек дип санамыйбыз бүгенге көнне. Васил Шайхразиев семинарда катнашкан укытучыларга Бөтендөнья татар конгрессының һәм Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы бүләкләрен тапшырды. Иң мөһиме һәм милләт өчен зур горурлар ул сез бар. Менә бүгенге көндә безнең татар теле укытучылары, әдәбият укытучылары үзегезнең мәхәббәтегез белән балаларга, әти-әниләргә шушы үзебезнең милләт телен, әни телен өйрәнергә, укырга, фикер йөртергә, язарга өйрәтәсез. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Дәвам итәрбез. Ләйсән Садретдинова, Татарлар, Мария Эл Республикасы. Киров өлкәсенең Малмыш районында урнашкан Иске Йөрәкнең 1891 елда Гыйзатулла бай тарафыннан салдырылган агач мәчет хакында җиткергән идек инде. Бүген саланың икенче гыйбадәтханәсе белән таныштырырбыз. Мәчеткә нигез 19 гасыр урталарында усалына, янәшәсенә мәдрәсәдә түзеп куялар. Янгын сүндерү өчен кирәкле җиһазларны саклый торган лапас та була. Шуңа да карамастан 1919 елгы янгында мәчет кара көлгә әйләнә. Шул ук елны аны кабат инде таштан салалар. Зөһрә Фатыйхова дәвам итәр. 19 гасырның урталарында салынган һәм авылдагы янгыннан соң да янәдән төзелеп, 1923 елда ачылган таш мәчет бүген Иске Йөрәкнең төп мәхәлләсе. Бер гасыр буе халыкка хезмәт итүче бу таш мәчетнең манарасы да авылның бик дини кешеләре ярдәме белән киселми кала. 1919 елга кадәр мәчетнең имамы Төркиядә укып кайткан Низаметдин Габдулла улы Назиров була. Ул бу авылда 40 ел имамлык иткән. Низаметдин вафат булганнан соң муллалык вазифасы Мөбәрәкҗан хәзрәткә күчә. 1920 елда аңа бик каты салкын тия да ул 30 яшендә үлеп китә. Мәчеткә яңа имам бары тик 1928 елда гына килә. Ул Татарстанның Олы Әтнә авылыннан Хади абый Камалов була. Ни кызганыч, 1937 елда ул репрессияләнә һәм төрмәдә һәлак була. Шул кулга улардан куркыптыр. Указлы булалар булмый.
Sonundan indi o 80-90 yıllarda Habib Rahmanov Nakib abi Ufadan ukaz alıp kayta 11. yılında. Mında Kaşapov Niyaz kile, o mene negene tugul, dine helegene tugul, Niyaz'ın kulundan bik kile. Мәчетнең ишке ремонтын үз кулына ала. Агач эшенә оста булган Нияз хәзрәт мәчетнең барлык җиһазларын да үз кулы белән эшли. Такта белән тышлауны да үзе башкара. Ул ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсен тәмамлаган. 2002 елда иске йөрәккә практикага килеп китә. Вакытлар узгач, салага кияү һәм имам булып килә. Заманында аның шәкертләре булган авыл малайлары буйга җитеп, авылдагы олы буын вәкилләре белән бергә мәчеткә йөри башлый. Балаларын да алып киләләр. Кичкенә буынга да, мәктәптә укучыларга, инде мәктәп яшендә булган бүтән балаларны да җыеп укытабыз иншалла. Коръән бәйгесе уза һәр елны. Аннары инде безнең шушы диниян зәрәте җитәкчелеге белән инде вагыз газетасы чыга. Шушы газетада балачак кушымтасы бар. Һәм дә шушы кушымтада безнең балалар өчен төрле биремнәр бар, төрле темалар бар. Динебез турында алар шушы заданиялар, шушы биремнәрне үтәп, ел ахырында инде безнең бу күбесенчә инде шушы кышкы каникул вакытларында без бәхетле балачак исемле балалар өчен зур бәйрәм оештырабыз. Һәр елны 1нче класска керүче балаларга бүләкләр алып, 1 сентябрьдә аларга вагызлап шушы бүләкләрне тапшырып, һәм шулай инде мәктәптә үткәрелә торган төрле спорт чараларында да алар белән бергә катнашырга тырышабыз. Шулай хатын-кызларның дини гыйлемен арттыру буенча да эш алып барыла. Балаларны тәрбияләү хатын-кыз өстендә, шуңа күрә кызларыбызны, хатын-кызларны гыйлем алдырып, тәрбияләү әлбәттә мәчет безнең мәхәллә өстендә булып тора. Мәчеттә вагызлар татар телендә алып барыла, ләкин яшьләр арасында туган телне белү мәсьәләсе мактанырлык түгел икән. Шуңа да карамастан, тырышканча татар мөхитен булдырып яшиләр. Безнең мәчеттә дәресләребез татар телендә бара. Һәм инде була читтән килеп укый башлаган балалар алар рус телендә була. Алар да кернәп, бер-ике сүз өйрәнеп, аннан соң инде татарча сөйләшергә өйрәнеп китәләр. Хәзерге вакытта мәчеттә төрле буынга дини гыйлем бирелә. Укырга теләк кенә булсын. Динебез, телебез сагында торган иске йөрәклеләргә бу урында зур рәхмәт әйтәсем килә. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Иске Йөрәк авылы, Киров өлкәсе. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә авыл тарихы, милләт тарихы ул. Саклагыз нигез ташын дип аталу белән бүтән татар халкын шушы нигезнең тарихын өйрәнергә, балаларыбызны шушы авылларыбызда калып, заманча итеп яшәргә чакыра ул. Чиләбедә премьера. Монда чын актер юк. Кемдер мәсәлән чәчкә сата, кем культурада эшләй, кем директор фокның. Ну, монда барыбызны да җыя. Ул бер, ул театр. Авыл тарихы, милләт тарихы ул. Шөкер, соңгы елларда төбәкнең үткәнен өйрәнүчеләр. Бу хакта китаплар, язучылар артты. Күптән түгел «Саклагыз нигез ташын бер баш авылы тарихы» дигән өр-яңа китап табадан төште. Ул Балтач районының иң борынгы авылларының берсе бер башка багышлана. Басманың мөхәррире Лилия Нурмөхәммәтова. Китапта авылның үткәне, бүгенгесе турында галимнәр тарафыннан ачыкланган мәгълүматлар, анда яшәгән халыкның истәлекләре урын алган. Тулырак Эльвира Хөснетдинова. Бербаш авылы Балтач районының борынгы авылларының берсе. Рәсми документлар буенча аңа 17нче гасырда нигез салынган. Тик 1678 елда монда инде 19 хуҗалык булганы, аларда 27 ир-ат, 18 үсмер егет яшәгәнлеге билгеле. Димәк, чынлыкта авыл күпкә элегрәк барлыкка килгән. Бу татар дөньясында иң озын шәҗәрәләрнең берсе, бәлки иң озыныдыр. Мәсәлән, монда Башман Султан, ул 1235 елны Идрилнең туган агымында үтерелгән алар тарафыннан. Ул шунда кыпчакларның башлыгы булган. Балымбәк. Бу Биләр шәһәрендә күмелгән мәгълүм хуҗа. Аның янына йөриләр хәзер безнең халык намаз укырга. Авылның менә шушы тарихы, шушы нәсел белән бәйле. Чөнки монда төп халык шушы нәселдән чыгучылар. Затлы тукым, шуңа күрә алар соңыннан да юкка чыкмаганнар. Араларына имамнар да чыкканнар, байлар да чыкканнар. Томтош араларыннан чылтырап бәреп чыккан шишмә сулары
Бербаш авылының атамасы бер елгасына бәйле. Аңарчы ул кичек атамасын йөрткән. Моның турында мәгърифәтче Шиһабетдин Мәрҗани язмаларында бар. Авыл тарихын барлап китап язу бик көтелгән һәм бик кирәкле эш була. Басмада төрле тарихи вакыйгалар, халыкның күңел төпкесендә сакланган истәлекләр урын алган. 1921 елда безнең Татарстанда, безнең төбәкләрдә, Идел төбәгендә зур ашлык була бит. Менә шушы вакытта безнең авыл халкы ашарына әйбер булмау аркасында, ашарына булмау аркасында чыгып китәргә мәҗбүр була. Безнең авылдан бик күп кешеләр Себер якларына чыгып китәр. Ләкин аларның бөтенесе дигән анда хәтле барып җитә алмый, аларның күбесе юлда вафат була. Күбесе соңыннан илләр монда тынычлангач, монда бераз гына мөмкинлекләр барлыкка килгәч, алар кире үзе безнең туган якка кайтып, кире алар үз нигезләренә кайтып урнашалар. Менә шундый бер язмыш бар. Ике баласы ире белән чыгып китә, Камилә дигән әбиебез, һәм менә ул кире әйләнеп кайта, ике баласын ирен югалтып. Китапта әнә шундый язмышлар шактый. Хатирәләрне халыктан җыялар, архив материаллары галимнәр тарафыннан ачыкланган. Бер-беребезне төзәтеп эшләү һәм дә авылдашлардан мәгълүмат җыеп, аны Лилиягә тапшыру буенча минем дә булышлыгым тиде. Ул теге коры гына информациягә нигезләнгән булмасын. Кешенең җан сулышы да чагылыш алсын иде ул китапта. Дигән максат куеп эшләде ул. Менә шушы нәрсә мине дә кузгатып җибәрде. Минем анда байтак истәлекләрем кергән. Китап 11 бүлектән тора. Анда тарих та, авылның табигате, Бөек Ватан сугышы чорлары да, мәдәни һәм дини тормыш, шулай ук спорт дөньясы да игътибар үзәгендә. Хәтта Бербаш авылына багышланган җырлар һәм кулъязмалар урын алган. Басманың авырлыгы 2 кг. Бу китап ул башка китаплардан менә Саклагыз нигез ташын дип аталуы белән бөтен татар халкын шушы нигезнең тарихын өйрәнергә, нигезне сакларга, балаларыбызны шушы авылларыбызда калып, шушы нигезне тагын да матурайтып, яхшыртып, заманча итеп яшәргә чакыра ул безне. Аның ишендәге гыйбрәт, аның ишендәге тарих әйтеп аңлата торган гына түгел. Әлеге күләмле хезмәт Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев идеясе. Бүтән җирдә әйтәм, Балташ ул бик бай үзенең Җәлил хәзрәте белән, без инде республикабыз бай Җәлил хәзрәтебез белән. Дин нәһилләр гомергә динне, милләтне, мәгарифне, тарихны саклаучылар булды. Бу китапны үрнәк итеп куярга бөтенебезгә кирәк. Чарада китапны язуда, мәгълүмат җыюда ярдәм иткән кешеләрне дә билгеләп үттеләр. Безнең татар авыллары бик нык берләшеп, бергә матур итеп эшлиләр. Монда барыннан да бигрәк инде дини якны дагы искә алырга кирәк. Районыбызның 44 авылында мәчетләр эшли, җома намазлары укыла. Һәм инде ай сайын Җәлил хәзрәт җитәкчелегендә районыбызның имамнары җыелып, ай сайын эшләнгән эшкә отчет ясыйлар. Бүген көндә авыл күрдегез, шулай матур итеп, үзенең рухында, үзенең дулкынында яшәп килә. Инде без сөенәбез, бүген көндә авылда яшьләр калганына. Мәктәбебездә 150 бала укый безнең. Балалар бакчасында 35-40 бала йөри. Инде алар яшьләр дә кала. Тормыш авылда тормыш бара. Безнең балалар бакчасы 50 урынлык, әз генә төште инде балалар саны, һәр җирдәгечә инде бөтен балаларыбызда саф татар милләтеннән кушма никахлар хәтта бездә юк. Бөтенесе барлык кешеләр, бөтенесе татар гаиләләреннән килә безгә балалар тәрбияләнә. Саф татар телендә алып барыла укыту, тәрбияше. Авылның кызыклы тарихы бар. Бүгенгесе күркәм, киләчәге өметле. Яңа мәктәп, мәдәният йорты аякка баскан, музей ачылган. Моннан тыш Бербаш авылы мәчете салынуга 30 ел булуында билгеләп үттеләр. Булар барысы хакында киләсе сюжетларда сөйләрбез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Балтач районы, Бербаш авылы. Чиләбе өлкәсе Татар конгрессының 20 еллык юбилеенда Көньяк Урал төбәге өчен истәлекле вакыйга булды. Яңадан торгызылган Татар халык театрының Башмагым спектакленең премьерасы. 4 елдан соң тагын бер премьера. Хуҗа Насретдиннең 5 хатыны ул аншлаг белән узды. Спектакльне безнең төшерү төркеме дә тамаша кылды.
Спектакль премьерасы өчен Чиләбе шәһәре металлургия комбинатының мәдәният сарае сәхнәсен юкка гына сайламаганнар. 30-нчы елларда әлеге заводны төзергә дип илебезнең күп милләтле халкы, шул исәптән татарлар да бирегә килеп төпләнеп калган. Ватанны, туган телне сагынулары аларның иҗатларында чагылыш тапкан. Еллар узу белән Чиләбе татарлары әлеге өлкәдә активлыкларын югалткан. Тик 2018 елда Чиләбе өлкәсе татар конгрессы инициативасы белән яңа театраль труппа оештырыр өчен кастинг уздырылды. Революциядан да алда. Троицкида театр булыр. Ачытызда бездә нинди театр булган татар телендә, нинди генә спектакль куймаганнар. Менә 30 ел үткәч, менә бу Лена Рафиковна безнең бик зур тырыш кеше инде. Ул инде яңадан да аны возрождение дип ничек әйтергә татарча? Әйтерсез үзегез. Труппага татар мәдәниятен чын күңелләреннән яраткан, битараф булмаган сәләтле кешеләр җыелды. Biz актер түгел, мен үзем сварщик кеше. Мен отопление белән шөгыльләнәм. Труба варить итәм. Менә шундыйрак кеше. Монда бөтенләй бер чын актер юк. Кемдер мәсәлән чәчкә сата, кем культурада эшләй, кем директор фокның. Ну, монда барыбызны да җыела ул бер, ул театр безне җыя. Премьера көне хисләргә бай булды. Спектакль башланганчы тамашачыларга Чиләбе өлкәсе татар конгрессы рәисе Лина Рафик кызы Колесникова мөрәҗәгать итте. Безнең бөек тугаебыз әйтте. Театр ул яктылыкка, нурга илтә. Актерлар профессионалларга тиң булып үз рольләрен оста башкарды. Һәр чыгышны тамашачы алкышлар белән кабул итте. Исемнәргә килсәк, Хуҗа Насретдинның яшь хатыннарын Гөлнара Нәҗимова, Залия Әхтәмова, Эльвина Гатауллина, Айгөл Рахматуллина уйнады. Хуҗаның чын хатыны Фатыма ролен ягымлы һәм күңелне дулкынландырып Оксана Ильюб башкарды. Тамашачыларның елмаюлары сәбәпчесе төп рольне башкарган Илдар Гыйбадуллин булды. Үзегез рәхим итегез димен. Нәрсә? Бик шатмын. Спектакль татар бәйрәмнәре кебек җиңел, ачык төсле эмоцияларга бай булды. Безнең тамашачыга рәхмәт, килгәннәре өчен, терәк булганнары өчен. Без аларны тагын да шатландырырбыз дип өмет итеп калабыз. Исмаил белән Алия беренче тапкыр килде бу спектакльне карарга. Мин үзем дә бик шатмын. Шундый әйбәт, матур, җиңел генә үтеп китте. Артистларны озын һәм озак алкышлар белән узаттылар. Бу исә Чиләбе татар халык театрының тамашачы тарафыннан яратылу һәм кирәк булуының тагын бер дәлиле. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Чиләбе өлкәсе. Без яшисе заман, шундый заман, кабатланмас үзе бер дастан. Җилкәннәрен җилгә ачкан карап сыман, киләчәккә бара Татарстан. Тапшыруыбызны Марсель Галиев сүзләре белән төгәллибез. Ватаныбызны, ана телебезне кадерләп саклап яшик. Исән-имин булыгыз.